В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Bir гаиләдә Чарли исемле малай яшәгән. Аның гаиләсе бик зур булган. Әтисе мистер Беккет, аның әтисе Джо һәм әнисе Джозефина. Әнисе һәм әнисенең әти-әнисе Джордж һәм Джорджина. Бу гаилә шәһәр читендә кечкенә генә йортта яшәгән. Мондый күп кеше өчен ул бик кечкенә булган. Өйдә 2 бүлмә һәм 1 карават булган. Ул караватны әби-бабайларга биргәннәр. Джо бабай һәм Джозефина әби караватның бер ягында, Джордж бабай һәм Джорджина әби караватның икенче ягында йоклаганнар. Чарли белән миссис һәм мистер Беккет икенче бүлмәдә матраста йоклаганнар. Кыш көне идәндә бик салкын булган. Әмма яңа йорт алу турында сүз дә була алмый. Чарлиның гаиләсе бик хәерче булган. Бу гаиләдә мистер Беккет кына эшли. Аның эш урыны теш пастасы фабрикасы, әмма аның хезмәт хакы бик кечкенә. Акча хәтта ашарга җитми. Иртәнге ашка Беккетлар ипи белән маргарин, төшке ашка пешкән бәрәңге һәм кәбестә, ә кичке ашка кәбестә ашы ашыйлар. Беккетлар әлбәттә аш яшәмиләр, әмма аларның аш казаны көн буе ярым буш була. Бигрәк тә Чарлига читен. Аның үсә торган организмына кәбестә белән бәрәңге генә җитми. Башка әйбер дә ашыйсы килә иде. Малайның хыялы шоколад. Һәр көнне мәктәпкә барганда Чарли кибет тәрәзәсеннән шоколадка карый. Малай күп тапкыр башка балаларның шоколад ашаганын күрә. Бу аның өчен чын сынау. Елга 1 тапкыр туган көнендә генә Чарлиның шоколад ашарга мөмкинлеге бар. Моның өчен гаилә ел буе акча җыя иде. Малай көн саен 1 генә кисәк каба һәм шулай шоколадны айдан артык ашый. Әмма Чарлины иң кызыксындырган нәрсә ул Вонка фабрикасы. Бу фабрика яныннан ул көн сайын уза. Фабриканың хуҗасы Вилли Вонка бик уйлап табучы һәм шоколад патшасы. Бу гаҗәеп фабрика аңа эләгүе җиңел түгел, ә эчендә ниндидер тавышлар ишетелә. Торбаларыннан шоколад исе килә. Әлеге фабрикага эләгү Чарлиның бик зур хыялы иде. Мистер Вилли Вонканың фабрикасы. Мистер Вилли Вонка 200-дән артык яңа төр шоколад уйлап чыгарган. Дөньяда бер шоколад фабрикасы да андый тәмле кәнфитләр чыгармый. Ул бу шоколадларны барлык патша һәм президентларга җибәрә. Мистер Вонка суыткычсыз да эреми торган туңдырма уйлап тапкан. Кояшта ята һәм эреми. Бу мөмкин түгел. Әлбәттә мөмкин. Мистер Вилли Вонка моны эшләгән, дип кычкырды Джо бабай. Ул хикәясен дәвам итә. Мистер Вилли Вонка шундый зефир ясый, аннан миләүшә исе килә. Карамельләр 10 секунд сайын төсләрен үзгәртәләр, сагыз бер кайчанда тәмен югалтмый. Ләкин мистер Вилли Вонканың иң зур сере гаҗәеп тимгәлле зәңгәр су йомыркалар. Мондый йомырканы авызыңа салгач, ул әри, тел очында кечкенә кош кала. Бабай иреннәрен ялап куйды. Бабай, зинһар дәвам ит, диде Чарли. Чарлига акылдан язган принц турында сөйлә, диде Джозефина әби. Принц Пондишерина әйтәсеңме? Акылсыз принц. Әмма бик бай, диде Джорджина әби. Тыңла, дип җавап бирде Джо бабай. Мин сиңа сөйлим. Принц Пондишери мистер Вилли Вонкага хат язган, дип башлады Джо бабай хикәясен. Ул Вилли Вонкадан Хинстанда зур шоколад сарае төзергә сораган. Мистер Вонка ризалашканмы? Әлбәттә. Ах, нинди сарай иде бу. 100 бүлмә, һәммәсе дә ак һәм кара шоколадтан. Кирпечләр дә, тәрәзәләр дә, диварлар да, түшәм дә, барысы да шоколадтан ясалган. Юыну бүлмәсендән краннан да кайнар шоколад ага. Мондый сарай һичшиксез эрер иде. Шуңа Вилли Вонка принцны кисәткән, сарайны тизрәк ашарга кушкан. Принц ризалашмаган. Мин сарайымның бер кисәген дә ашамыйм, мин анда яшим, дигән. Вилли Вонка әлбәттә хаклы булган. Бер эссе көндә принцның сарае эрегән. Булар барысы да дөресме, дип сорады Чарли. Әлбәттә дөрес, дип кычкырдылар әби бабайлар. Мин сиңа тагын бер әйбер әйтәм, диде Джо бабай. Аннан беркем беркайчан чыкмый. Каян, дип сорады Чарли. Һәм беркем
бер кайчан анда керми. Кая? Вонка фабрикасына. Кем турында әйтәсең син? Эшчеләр турында әйтәм, Чарли. Эшчеләр турында? Һәр фабрикада эшчеләр бар, Чарли. Иртән алар керәләр, кич чыгалар. Синең мистер Вилли Вонканың фабрикасына кергән кешене күргәнең бармы? Юк, анда кемдер эшли бит инде. Әмма кешеләр түгел, Чарли, гади кешеләр түгел. Алайса кем соң? Менә бу, Чарли, Вилли Вонканың тагын бер сере. Чарли, йокларга вакыт. Әнисенең тавышы ишетелде. Әмма мин белергә тиеш. Калганын иртәгә, диде Джо бабай. Калганын иртәгә белерсең. Гаҗәеп эшчеләр. Икенче көнне Джо бабай хикәясен дәвам итте. Беләсеңме, Чарли, диде ул, элек мистер Вилли Вонканың фабрикасында 1000 эшче эшлиде. Әмма ул аларны эштән куарга мәҗбүр булды. Шпионнар аркасында. Шпионнар? Башка фабрикаларның хуҗалары мистер Вонкадан көнләшер һәм аның фабрикасына шпионнар җибәрәләр иде. Алар мистер Вонканың серләрен урлыйлар. Соңрак Фикл Грубер фабрикасында эреми торган туңдырма, Продноус фабрикасында тәме бетми торган сагыз, Слугворд фабрикасында зур размерларга кадәр кабарта торган шикәрле шарлар чыгара башлыйлар. Һәм мистер Вилли Вонка фабрикасын ябарга мәҗбүр булган. Әмма ул аны япмаган, ди Чарли. Япкан. Ул эшчеләрне эштән чыгарган, аннары капкаларны тимер йозакка бикләгән. Ойлар узды, бер көнне фабрика турбасыннан түтен күренде. Эшчеләр сөенделәр, яңадан эшкә алырлар дип уйладылар, әмма ишекләр бикле иде. Шулай да урамда шоколад исе килә иде. Джо бабай иелде һәм Чарлиның колагына пышылдады. Иң серлесе шул иде, тәрәзәләрдә кечкенә шәүләләр күренә иде. Кемнең шәүләләре? Дип сорады Чарли. Кешеләр шуны белергә телиләр иде. Фабрика тулы эшчеләр, әмма анда беркем дә кермәде. Капкалар бикле, бу гаҗәеп, дип кычкырдылар. Фабрика һичшиксез эшли иде. Һәм шул көннән алып инде 10 ел эшли. Кем эшли фабрикада? Нигә беркем дә мистер Вилли Вонкадан сорамаган? Аны беркемнең дә күргәне юк, Чарли. Шул вакыт өйгә Чарлиның әтисе кайтты һәм газета сузды. Анда булай дип язылган иде. Ниһаять, Вонканың фабрикасы үзенең капкаларын ача. Бәхет елмайганнар өчен. Алтын билетлар. Мистер Вилли Вонка 10 елдан соң безнең газетага түбәндәге белдерүне җибәргән. Мин, Вилли Вонка, 5 балага минем фабрикама керергә рөхсәт итәм. Бу бәхетлеләр минем барлык серләр һәм мөгъҗизаларымны күрәчәкләр. Сәяхәт азагында һәркем бик кыйммәтле бүләк, гомер буена җитәрлек шоколад алачак. Димәк, алтын билетлар эзләгез. Алар 5 плитка шоколадның кәгазьләре эченә яшерелгән. Әлеге плиткалар теләсә кайсы илдә, теләсә кайсы шәһәрдә, теләсә кайсы кибеттә булырга мөмкин. Уңышлар сезгә. Имза Вилли Вонка. Ул акылдан язган, дип мырлады Джозефина әби. Ул дахи, дип кычкырды Джо бабай. Ул тылсымчы. Хәзер бөтен дөнья алтын билетлар эзләячәк. Һәркем шул шоколадларны сатып алачак. Ул бер кайчан да сатмаган кадәр шоколад сатачак. Бездә шундый билет булсын иде. Бу мөмкин түгел шул. Чарли елына бер генә тапкыр шоколад ашый. Беренче бәхетлеләр. Инде икенче көнне беренче алтын билет табылды. Август Глуб исемле малайның фотосурәте газетаның беренче битендә бастырылды. Бу 9 яшьлек малай шундый таза иде, әйтерсең аны насос белән кабартканнар. Август яшәгән шәһәр шатлыгыннан акылдан язган. Балалар мәктәпкә бармаганнар, балконнарда байраклар элгәннәр. Август билетны табар дип һич шикләнмәдем, дип сөйләгән газетага аның әнисе. Ул көненә бик күп шоколад ашый. Шуңа билетны тапмаска мөмкин түгел иде. Аның организмына витаминнар кирәк, югыйсә ул бу кадәр баллы ашамас иде. Без аның белән горурланабыз. Тагын 4 билет калды. Аларны һәркем эзли иде. Шоколадларны ашар өчен түгел, билет өчен алалар иде. Чарли Беккетның туган көненә бер көн кала тагын бер билет табылды. Бу юлы ул Верука Солт исемле кыз кулына эләккән.
Ул зур шәһәрдә бай гаиләдә яши. Вероганың әтисе берничә йөк машинасы белән шоколад алган. Аны ул фабрикасындагы эшчеләренә биргән һәм алтын билетлар эзләргә кушкан. Ул малайдан да гамьсезрәк, диде Джорджина әби. Бар, йокла, Чарли. Иртәгә синең туган көнең, бүләгеңне алырсың, диде Чарлиның әнисе. Вонки шоколады, дип сөенде Чарли. Чарлиның туган көне. Иртә белән Чарли әби бабайларының бүлмәсенә керде. Алар бер тавыштан «Туган көнең белән!» дип кычкырдылар. Чарлиның кулында Вилли Вонканың гаҗәеп шоколады иде. Барысы да көтәләр иде. Әлбәттә, Чарлиның шоколад кагазында алтын билет булуы көлке иде. Борчылма, Чарли, билетлар турында уйламаска тырыш, тынычлан. Чарли әкрен генә шоколад кагазын ачты. Анда алтын билет юк иде. Шул ук көнне газеталарда 4нче билет табылган дип яздылар. Тагын 2 алтын билет табылды. 3нче билетны Виолетта Бьюргард исемле кыз тапкан. Аның өенә дә репортерлар килгән иде. Мин һәр вакыт сагыз чәйним, алтын билетлар турында ишеткәч, мин шоколад ашый башладым. Әмма сагыз чәйнәмичә мин яши алмыйм. Әни моны кызларга килешми ди. Сагыз чәйнәгәндә авыз аска өскә йөри ди. Әмма аның үзенең авызы минекеннән дә катырак йөри, чөнки ул миңа бер туктаусыз акыра. Тәрбиясез кыз, диде Джозефина әби. Әти, 4нче билетны кем тапкан? Хәзер карыйбыз. 4нче бала Майк ТВ. Корреспондентлар аның өенә дә килгәннәр. Ул вакытта малай зур телевизордан боевик карап утырган. Менә бу яшәү, котышкыч. Мин дә алар урынында булырга теләр идем. Юк, укыма, башка тыңлый алмыйм. Хәзер барлык балаларда шундый микән, дип кычкырды Джорджина әби. Юк, әлбәттә. Шундыйлар да бар, әмма барысы да түгел. Инде бер генә билет калды, дип авыр сулады Джо бабай. Шулай. Һәм ул тагын моңа лаек булмаган гамьсез бер балага эләгәчәк, диде Джозефина әби. Мөгъҗиза. Кинәт бик салкын көннәр килде. Бекетлар гаиләсенең йортын кар күмде. Чарли һаман да көн саен Вилли Вонканың шоколад фабрикасы яныннан мәктәпкә йөри иде. Бу кыш гаилә өчен бик авыр булды. Бекетлар гаиләсендә ачлык башланды. Менә бер көнне Чарли кардан ниндидер ялтырый торган әйбер тапты. Бу 50 пенс иде. Малай бу акчага шоколад алырга булды. Калганын әнисенә бирергә уйлады. Чарли кибеткә керде һәм шоколад алды. Ул аны бик тиз ашап бетерде дә, тагын шундыйны бирегез, диде. Чарли шоколадны алды, ачты. Анда ниндидер алтын нәрсә ялтырады. Чарлиның йөрәге туктады. Бу бит алтын билет, дип кычкырды сатучы. Минем кибетемдә алтын билет. Шул арада Чарли янына 20 кеше килде. Аңа хәзер бик күп шоколад бүләк итәчәкләр. Бик яхшы, Айса, ул скелет сыман. Шул вакыт Чарли янына бер озын буйлы ир-ат килде һәм «Мин сиңа бу шоколад өчен 50 фунт бирәм», диде. «Сез акылдан яздыгызмы әллә?» дип кычкырды бер хатын. «Мин аңа 200 фунт бирәм. 200 фунтка сатасыңмы билетыңны?» Кибетче Чарлины кибеттән чыгарды һәм булай диде. «Билетыңны беркемгә дә бирмә, тизрәк өеңә йөгер». Чарлигә кайтты һәм әни дип кычкырды. «Әни, кара, мин таптым. Ул монда 5нче алтын билет. Син шаяртасың, шулаймы?» диде Джо бабай һәм якынрак карады. Алтын билетны күргәч, 96,5 яшьлек бу бабай сикереп торды, соңгы 20 елны ул ятагына иде һәм бии башлады. Бүлмәгә мистер Беккет керде. Ул билетны алды. Анда нидер язылган иде. Алтын билетның бәхетле иясе. Мин, мистер Вилли Вонка, сине котлыйм һәм кулыңны кысам. Сине көтелмәгән сюрпризлар көтә. Сине фабрикамда көтәм. Син һәм башка билет ияләре минем кунакларым. Мин, Вилли Вонка, сине фабрикага үзем алып керәм һәм барысын да күрсәтәм. Аннары сиңа берничә йөк машинасы белән шоколад бирәм. Ул синең гаиләңә гомер буена җитәчәк. Әгәр шоколад бетсә, фабрикага килергә һәм алтын билетны күрсәтергә кирәк. Нәрсә теләсәң, мин сиңа шуны бирәм. Фабрикага февральнең 1нче көнендә көтәм. Син сәгать 10да капка янында булырга тиеш. Үзең белән бер гаилә әгъзасын алырга ярый. Соңга калма. Алтын билетыңны онытма, югыйсә кертмиләр. Имза Вилли Вонка. 1 февраль. Бу бит иртәгә.
бөек көн. Мистер Вилли Вонка капка янында торган. Чыннан да гаҗәеп кеше. Кара цилиндрдан, кызыл бәрхет пиджактан, яшел шалбардан, соры перчаткалардан, кулында кул таягы бар, иягендә сакалы бар иде. Күзләре һәм йөзе балкыйлар. Шул ук вакытта ул бик акыллы күренә иде. Җитез, өлгер. Кинәт мистер Вонка куарда пируэт ясады һәм киң итеп елмайды. Рәхим итегез, минем кечкенә дусларым, фабрикага рәхим итегез. Берәмләп керегез һәм әти-әниләрегез турында онытмагыз. Билетларыгызны күрсәтегез һәм исемегезне әйтегез. Кем беренче? Алга бик таза малай чыкты. Мин Август Глуп, диде ул. Август, дип кычкырды Вилли Вонка. Сине күрүемә мин бик шат. Әти-әнең кайда? Искиткеч, керегез, менә монда. Капка янына кыз килде. Минем исемем Верука. Верука, нинди шатлык. Синең исемең бик үзенчәлекле. Мин Верука дип үкчәдәге сөялне атыйлар дип уйлыйдым. Мин ялгышканмын бугай, шулаймы? Сиңа бу пәлтә шундый килешә, я Ходам, нинди көн. Сиңа ошар дип уйлыйм. Мин беләм, ошар. Әтиең кайда? Ничек яшәп ятасыз, мистер Солт? Мистер Солт, рәхим итегез. Тагын ике бала Виолетта Бюргард һәм Майк Тиви чыктылар. Ниһаять Чарлиның чираты җитте. Чарли Беккет. Чарли, ниһаять. Бу бит билетны кичә генә тапкан малай. Нинди бәхет. Бу синең бабаңмы? Чарли бабасы белән килгән иде. Сезне күрүемә шатмын, сэр. Барысы да мондамы? 5 баламы? Яхшы. Зинһар югалмагыз. Юлның башында ук сезне югалтырга теләмим. Һич тә теләмим. Капкалар ябылды, һәм 5 бала һәм 9 олы кеше озын коридорда калдылар. Башта алар уңга, аннары сулга, аннары сулга, аннары тагын сулга, аннары уңга, тагын уңга, аннары тагын сулга борылдылар. Коридорлар һаман аска төшәләр иде. Ниһаять Вилли Вонка туктады. Тимер ишектә зур хәрефләр белән шоколад цехы дип язылган иде. Шоколад цехы. Бу бик мөһим цех, диде мистер Вилли Вонка һәм кесәсеннән ачкычлар алды. Бу фабриканың йөрәге, барлык җитештерүнең үзәге, һәм ул шундый матур. Зинһар, гаҗәпләнүдән аңыгызны җуймагыз. Ишекләр ачылды. Каршында киң болыннар иде, уртада көрән елга ага. Елга уртасында шарлавык бар. Бу шарлавык, ди мистер Вилли Вонка, иң мөһим нәрсә. Шоколадны шарлавыксыз ясап булмый. Ул аны болгата, кабарта. Мистер Вонка кунакларын бүтнек һәм казаяктан авыз иттерде. Шул вакыт Веруканың шинавы ишетелде. Карагыз, карагыз, бу бит кичкенә кешеләр. Барысы да шунда карады. Бу бит чын кешеләр түгел, диде Чарли. Әлбәттә чын, диде мистер Вилли Вонка. Бу умпа-лумпалар. Умпа-лумпа. Умпа-лумпалар, дип кычкырды барысына. Лумпландиядән китерелгән, дип аңлатты мистер Вонка. Әмма монда ил юк, мин география укытам, диде миссис Солт. Алайса, мин сезгә бу ил турында сөйлим, диде мистер Вилли Вонка. Бу котышкыч ил. Анда узалмаслык джунглилар бар. Анда бик куркыныч һәм явыз хайваннар бар. Алар бер көндә 10 умпа-лумпаны ашый. Умпа-лумпалар какао яраталар икән. Мин аларны үземнең фабрикама чакырдым. Хәзер алар какао орлыкларыннан шоколад ясыйлар. Август Глуп торбага эләгә. Мистер Вонка умпа-лумпалар турында сөйләде. Август Глуп елгадан шоколад эчә иде. Мистер Вилли Вонка: "Юк, кагылма, син минем шоколадны пычратасың. Аңа кеше кулы кагылырга тиеш түгел." Шулай айдар инде. Шиләк булсын иде. Шул вакыт Август елгага егылды. "Коткарыгыз, ул батачак." Август шоколад торбасына эләкте һәм юк булды. Аннан хәзер зефир ясыйлар, дип кычкырды әнисе. "Борчылмагыз", диде мистер Вонка. "Аңа берни дә булмас." Хуш, Виолетта. Команда яңа цехка керде. Монда сагызлар ясыйлар иде. Бу гаҗәеп сагыз, диде мистер Вонка. Бу сагызда иртәнге дә, төшке дә, кичке дә аш бар. Әлеге сагыз кибетләргә чыккач, кешеләр ашарга пешермәячәкләр, савыт юмаячаклар, чүп түкмәячәкләр. Чәнечке, кашык, пычак кирәк булмаячак. Сез юк сүз сөйлисез, бу акылсызлык. Иште акылсызлык түгел. Бер кастрюльдә алт өстән ниндидер әйбер кайный иде. Виолетта шул сыекчаны алды да авызына капты. Тукта, ярамый, нишлисең син? Ул бит әле әзер түгел. Виолетта тыңламады. Кинәт аның борыны шәмәхәт өскә керде. Кыз кара җиләккә әйләнде. "Нишләттегез? Ник кисәтмәдегез?" дип Виолеттаның әнисе мистер Вонкага кычкырды.
Мистер Вонка кызны соклар цехына алып китәргә кушты. Аннан анда сок сыгачаклар. Чарли гына калды. Тагын 2 бала мистер Вонканың цехларында калырга мәҗбүр булды. Мистер Вилли Вонка, Джо бабай һәм Чарли лифтка утырдылар. Беләсеңме, Чарли, азакка кадәр син генә калдың. Котлыйм сине. Һәм сиңа шушы яраткан фабрикамны бүләк итәм. Бераз үскәч, ул синеке булыр. Чарлига бирәсез? Сез шаярасыз, мистер Вонка, диде Джо бабай. Юк, һич тә шаярмыйм. Беләсезме, мин инде олы яшьтә. Сез уйлаганнан олырак. Минем гаиләм, балаларым юк. Шуңа мин фабрикамны акыллы балага калдырырга булдым. Димәк, сез алтын билетларны шуңа чыгаргансыз. Нәкъ шулай. Мин аңа барлык серләрне өйрәтәм. Алар лифт белән менделәр. Каршыларына Чарлиның гаиләсе чыкты. Әни, без хәзер фабрикада яшәячәкбез. Улым, андай ашарга бармысың? Ашарга, дип көлде Чарли. Бераз түссәгез, тиздән үзегез дә күрерсез. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети, мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Сау булас!